Гомерен халыкны мәгърифәтле итү эшенә багышлаган Иван Яковлевның хезмәт агачы җимешле. Исән чагында ук Чуаш халкы аны ихтирам йөзеннән безнең патриарх дип атап йөрткән. Ни өчен чуашлар аны патриарх дип атыйлар? Чөнки Иван Яковлевич Яковлев үзенең халкына берничә бәйрәм бүләк иткән кеше. Берничә олы, хәтта дахи бүләк калдырып киткән кеше. Кешенең иң зур уйлап тапкан әйбере ул да булса әлифбасы, алфавиты. Менә Чуаш халкына Чуаш әлифбасын бүләк итү монардан да зур бүләк була алмый кешедән үзенең халкына. Дахи бүләк чуашларның беренче әлифбасы Казан шәһәре типографиясендә басылып чыга. Иван Яковлевич Яковлев пиде хизепле чин. Иван Яковлев халкыбызның мәшһүр шәхесе. Алфавитка ш, ү авазларын ул үзе уйлап исти. О һәм авазларын алман транскрипциясеннән ала. Чуваш халкы аны Яковлев алфавиты дип йөртә. Иван Яковлевның беренче рәсми уку йорты Иске Борындык ИЭС училищесы, аннары Сембер гимназиясендә җир үлчәү курсларын тәмамлый. Чуваш халкын үз артыннан ияртерлек белемне Иван Яковлев Казанда ала. Җирле консерваторлар Мордва чуаш татарларны укырга, үзләренең милли мәдәниятен булдырырга сәләтсез дип санаган. Шовинистик максатлардан чыгып балаларны туган телләрендә укытуга ризасызлык белдергән. Илья Ульянов алар белән килешми һәм аның ярдәме белән Иван Яковлевның шәхси уку йорты Сембер чуаш мәктәбе дип рәсмиләштерелә. Халык мәгарифе министрлыгыннан даими акчалата пособие ала башлый. 1878 елдан әлеге мәктәптә кызлар сыйныфы да ачыла. Аларны укыту эшендә хатыны Екатерина уң кулына әверелә. Без бик истәлекле урында басып торабыз. Институтка килеп кергән һәркемне Иван Яковлевның укучылары белән төшкән рәсеме каршы ала. Ул әйтерсең лә үз карашы белән белем алырга, фән белән шөгыльләнергә фатихасын бирә. Чуаш халкы үзенә кирәк булган бер чорда, үзенең үсеш дәверендә Иван Яковлевич Яковлев йөзендә үзенә бер маяк тудырган. Хыдапалы, шемшепалы, ю, я.